Ehling şeplere, kadar yaşlara, alga varabız, birge biz buldurabız. Ehling şeplere, kadar yaşlara, alga varabız, birge biz buldurabız. Tuğan günün bilen, tuğan günün bilen, tuğan günün bilen yaştık, tuğan günün bilen. Selam dostlar. Oğlağanıгызча sizning bilen bugün 2 günede. Hatta 3 günede alıp barışı tügel. Biz bugün dürtev bulabız. Neseydi bu? Dürteo bulabız. Nerse bulgansın? Yok, bizge bugün şunday çıgarılış, hamda şunday konak gerek. Mene O, kilişem, bugünkü efir bizim bomba bolsun için. ye. Toktağız, biladım. Belki Betty Hittle'dır. Kimni? Kimsin? Eyden de Nerse indi, o betinde bizim yaratkan Happy Birthday to You jırının avtara. Yo'qlayın Şulpan. Әлеге бәйрәмгә иң зурларын чакыра кирәк. Әйдә, Рөстәм Нургалиевич чакырабыз. Ул бит инде безнең каналның авторы. Yok, olay bulmayın. Edek belki konaklarsız özümüzde buldururuz. Mağarşı bulgan bit. Eyde kız. Yok dostlar, bugün siz üzügüz gene buldura almışsınız. Sizge bu işte şun profesyonallar yardımga kerak. Yaşlar to'xtalishina 20 yaş. Biz boshlaymiz. Қойда екенсің енді ол, мұндағына тұрам деген еді бет. Сәлем Азиля, сіз мені izlemişsindir бит. Сәлем, yok, olmazını күтем. Мен бит инде olmaz. Миңа яшьләр тукталышының бәйрәм чыгарылышын төшерер өчен olmazны көтеп торды әйттеләр. Белүемчә, ул Алмаз Гәрәев. Алайса, миңа да әйттеләр, Азиля белән алып барасың дип. Син бит инде ул. Айзилә мин әйе. Мин Алмаз. Бу яшьрәк тә әле. А? Юк, үземчә. Карале, син спортка ничек карыйсың? Уңай карыйм. Алайса, син бу атнада башкалабызда узган бик текә спорт чарасына бармыйча калмагансыңдыр. Канда Зөлфия барды бит. Ник барса инде. Зөлфия барган репортажны карасаң, чыннан да үзеңне шундай итеп хис итәсең. Әйдә тизрәк карыйк. Әйдә. Dostlar, selam, sizni eng sportiv qiziqli charalarning birsinden selamlayım. Bugün biz bu yılning eng жылы kunlari bilan sovbulaşabız. Ham sizning bilan men Ersiz Erlen. Nər. Ner? Әрсіз, әрләннәр. Biz bugün ikev. Demek biz kadrni bugün ikiga bo'lamiz. Ayda, kadrda kim xo'ja ekanin, mana shu sport maydonchig'ida hal etdik. Kim eng tekasi, eng sportiv ekanin. Ярый, әйдә, мин башладым. Yo'q, to'xta, bizning bunda maydonchiqlar ko'p bit әле. Ayda, anlari boshlarmiz. Ayda, boshlaymiz. Aha, yaxshi. Birinchi to'xtalish jumping fitness. Ruzal, mana әле sahnada bo'lgan tomoshani ko'rdingmi? Миңа бик ошады. Aha, qabatlay olasizmi deb o'ylaysizmi? Иманым Камил кабатлый алам. Ayda, tekshirik. Әйдә, тикшерик. Boshlaymiz. Cause the party never The party never Bu sport necha yoshliklar uchun ekan, o'nglab bitirmadim bunda. Kimga 19 ekansan menga, ama TikTokda shuffle biючи Tuzelity duetin qaraganingiz bormi? 5 million yozuvchisi bo'lgan Sholla yigitlari da әлеге charaga keldi. Ham o'zining tekka master-klassini o'tdi. Men berganda Ruzal Qodir qochsa ko'rmadingizmi sen? Япон машинасында йөргән бар, сушилар ашаган бар. Менә фехтование белән әле япон фехтованиесе белән шөгыльләнгән юк. Во, давай. Рузаль, давай. Ой, yerinde bu.
Зульфия, кара, безнең хәзер исемлек буенча беренчесе зумба, аннары пилатес, аннары бераз йөгереп алабыз, сикердек. Бәлки, җиткәндер инде. Тукта, аннары йога бар. Йогада ял итеп була. Юк, әйдә бүгенгә җитеп торсын. Сюжетка җитеп куйды материал. Итте дисеңме? Әйе. Ярар алайса, әйдә син монда кал, тамашачылар белән анда сау булаш, нәрсә телисең шуны әйтеп кал. Ә син бар зумбаңа. Ә минем зумба, пилатес, бераз йөгереп алабыз һәм йога белән. Йогага килерсең, әйме? Яра, уңышлар. Яхшы. Яра, мин киттем алайса тизрәк өйгә. Бу бине тагын башымда катырганча. Дуслар, пока. Эх, иң шәпләре, татар яшьләре, алга барабыз, бергә без булдырабыз. Бу безнең тапшыру башланган иде түгелме соң инде ул? Каушама, Чулпан, мин бит распеваться гына әйтәм. Бу бит безнең Яшел тукталышының тавышы, ә кайчандыр йөзе Рамил Закиров. Нәк үзе. Мин монда булырга шундый шат, Чулпан. Ностальгияга хәтта бирелдем. Әйдәгез хәзер шул хатирәләргә бергә чумый калам. Менә сезнең чыгарылыштардан иң истә калган репортаж, яисә интервью нинди? Беләсеңме, дөресен генә әйткәндә, алар бик күп. Ләкин менә иң истә калганы, бер заман без менә шушылай бүгенге кебек бөтен алып баручы җыелдык та киттек ниндидер авылга Күкәй бәйрәменә. Шундый кызыклы булды ул, күп кенә бүләкләр алып, күп кенә күкәйләр җыеп, безне хәтта анда ашаттылар. Шулай итеп, өстәвенә менә шундый тапшыру да төшердек әле. Менә сез рәхәтләнеп күкәй җыгансыз. Менә безнең элеккегә алып баручы Ваниның иң истә калдырган репортажы минемчә татарча диктанттыр. Диктант? Нинди диктант? Мин сезгә хәзер барысын да сөйләп бетерә алмыйм инде, әлбәттә. Ләкин иң мөһиме шул, ул аның тормышындагы иң оригиналь диктант. Тәмам бута бетердең, Чулпан. Әйдәгез тизрәк сюжетны карыйк әле. Әйдәгез. Ничек языласың әле бу сүзе? Сәлам. О, сәлам, Ваня, сәлам. Бигрәк борчылып торасың син. Эй, менә диктант язырга әзерләнәм. Бер нәрсә хәтерләм, язып булыр микән, юк микән? Диктантны яхшы язар өчен мәктәптә яхшы укымак кирәк. Мин мәктәптә начар укыдым дип әйтмәс идем үземне, ләкин инде унутылган кил шуны язып тормагач. Әйдә, алайса бераз укыйк, әзерләник, аннары башлыйбыз. Әйдә. Син караны, әйбәтләбрәк уку. Әйбәтләп укыйм. Быелгы диктантның исә тагын бер үзенчәлеге бар иде. Аны өйдә утырып та язарга мөмкин. ТНВ яки ТНВ Планета каналын кабызасың һәм рәхәтләнеп язасың. Әтләүчеләр исә гадәттәгечә акция язган мәйданчыкларда яза алды. Вань, әнә теге китапны алып бирәм миңа зинһар өчен. Татар халык әкиятләре. Тарихи китап бу хәтта. Әйе. Син мәктәптә укганда диктантларны язарга ярата идеңме? Беләсеңме, мәктәптә бик күп яздык без. Шуңа күрә язарга яратмыйм дөресен генә әйткәндә. Ничәләр алганың бар син? 4-5 әлбәттә. Бик әйбәт язгансың димәк. Әйе. Әле яратмасаң да. Мин сиңа бүген шулай рәвешләргә тәкъдим итәм. Әгәр син яратмыйсың икән, димәк син диктантны укырсың, мин язып карармын. Әйдә, шул эшлек шәп фикер. Әйдә, киттек. Киттек. Быелгы диктант бернинди киртәләргә дә карамастан күп кенә төбәкләрне берләштерде. Бөтен дөнья буйлап 2300 мәйданчыкта 400 меңгә якын язучылар өчен 3 төрле диктант тексты тәкъдим ителгән иде. Кемнәрдер әле беренче тапкыр гына килсәләр, бу чараны ел саен көтеп алучылар да бар. Татарча диктант акциясында мин 2 елдан катнашам. Бу 3нче ел була. Гадәттә яхшы билгеләргә генә язам. Мин бу акция бик тә татар телен үстерү өчен ярдәм итә. Һәм шушы бүгенге диктантны языр өчен бик тә ныклап әзерләндем. Диктанттан ничә ел алды микән дип аптырап тормагыз. Берничә көннән диктант.татар сайтында һәркем үзенең билгесен белә ала. Ну, ничегрәк? Булды, яздым, миңа калса 5ле булырга тиеш. Анысын берничә көннән карарбыз. Миңа калса диктант тексты авыр түгел иде. Аның укучысы бик әйбәт булды. Шуңа күрә миңа калса җиңел булды язырга. Рәхмәт инде. Ничек синең хисләрең? Ошадым сиңа укырга? Ошады үземне укытучы ролендә хис иттем бүген. Барыбер ниндидер шундый подсказкалар бирдеңме? Әлбәттә, күзләремне менә алда итеп. Күрдем инде, күрдем. Менә шулай без диктантны яздык, хәзер Хәзер тапшыруыбызны дәвам итәбез. киттек.
Дуслар, без инде яңа сюжетларны карадык, яңа вакыйгалар белән таныштык. Хәзер мин сезгә Яшьләр тукталышының элекке вакыйгаларына чумырга тәкъдим итәм. Һәм татарча прожарка оештырабыз. Әйдә, кыздырып алыйк әле элекке видеосылар. Димәк, шулай итеп, беренче сюжетка күз салыйк. Берничә ел элек газет журнал сату нукталарында үз телебездә спорт турында язучы газетны табып булмый иде. Ул гомумән юк иде. Мәсәлән, иртәрәк эштән кайтарып җибәрү. Менә мин нәкъ шулай эшләдем дә Венераны иртәрәк өенә кайтарып җибәрдем. Ял итсен. Менә мин сезгә монда хәзер нәрсәгә игътибар итәргә тәкъдим итәм. Сюжетта без күрдек Рөстәм Исхаковны. Ул безнең хәбәрче ничек киенгән ел. Председатель кебек. Шундай шарыклар. 90-нчы елдагы бер бандит кебек. Ну бу шул 2004 еллар тирәсе бәлки инде соңрактыр. Менә монда нәрсәсе кызык. Бу 8 мартка багышланган тапшыру. Һәм Рөстәм Исхаковка бик салкын булгандыр. Һәм Алмаз да аның артыннан җылы итеп киенгән. Игътибар итегез, хәтта бер карыйбыз. Алмаз Гараев нәрсә кигән. Иртәрәк эштән кайтарып җибәрү. Менә мин нәкъ шулай эшләдем дә Венераны иртәрәк өенә кайтарып җибәрдем. Бу көнне һава торышы бик салкын булган һәм ул карагыз җылы булсын өчен 2 рубашканы киеп, 2 күлмәкне бергә киергә булган. Юк, Зөлфия, ул бит хәзер бик модалы, трендлы. Многослойность дип ата Инстаграмда шулай киенә. Ул элек инде ул трендны теге прочухал инде татарча әйтсәк. Ярый, әйдәгез алга таба күчеп. Бу безнең 8 март булды. Хәзер менә син трендлар дидең. Менә хәзер ул замандагы трендлар турында Луизаның сюжетына күз салабыз. Бу сезонда мода белән бергә атлаучы кызлар 80нче еллар стилен сайлый. Моңа киң иңле төрле егетләргә килгәндә мода үзәгендә үзенә ышанган, үзен иркен хис итүче ир-атлар. Дизайнерлар әйтмешли, 2010 елның язы егетләр өчен урам стилендә әзерләнде. Менә прическасына картинкалардагы кебек. Прическасына шул егетнең прическасын гына карап алырбыз әле нәре бер. Аның прическасы, теге кызның прическасы белән бер үк. Икесенең дә шундый теге матур шүлмәкләр утыртып куйган шикелле. Мин видеода нәрсә генә җәлеп итте, ул нишләп покрышкалар тора магазинда? Менә мин шулай беләм. Әле барокко стилендә шундый алтын белән ясаганнар. Алга таба иң популяр алып барышларның берсенә тукталасыбыз килә. Менә монда 2 әйбергә игътибар итәргә кирәк. Беренчесе ул менә подводка дип әйтәбез без аны алып барышлар чыгашы. Иң башы шундый көтелмәгән очрашудан башлады. Менә ул шаккатыргыч карыйбыз. О, сәлам Идлия. Сәлам. Һәм Сиңа да кайнар сәлам. Бу булайрак булды. Шулпан, сәлам. Син монда менә Русман. Монда привет. Привет. О, хәлләр. Күптән күрешкәндә без беренче игътибар итәсәй бер шул. Алга таба нәрсә безнең ул операторның ничек плавны гына шундый татарча әйткәндә күчешләре. Менә карап торыгыз. Башыгыз әйләнмәсен. шулай итеп, Эфирдә Яшьләр тукталышы. күптән очрашкан юк иде инде. Еш очрашмасак та вакытын туры китерә беләбез дә инде үзебез. Ник алай дисәң? Чөнки бүген зур бәйрәм. Әйдәгез безнең тагын беребезгә кечкенә генә сюрприз карыйбыз. Әлбәттә, бу бәйрәм шоколадка багышлана. Төрле илләрдә күргәзмәләр ачыла һәм фестивальләр уздырыла. Ә кешеләр бер-берсенә нәрсә бүләк итә? Әлбәттә, шоколад. Темне бәйрәм икән бу. Менә бу бездә шулай. Бу мин түгел. Шоколад арыяртышы. Нәрсәгә мин моны куйдым? Элек Яшьләр тукталышы инде Шаян ТВ каналында түгел, Яшь ТВ каналында чыга иде. Һәммәндә һәрбер тапшыру башында 2 алып барчы шулпан шуннан 1-2 хатирә. Бу бит инде безнең Ваня. Минем истә калганнар, ул мин төннәр бу елы сценарий өйрәнә идем. Һәм аннан соң һәр тапкыр съемкадан соң миңа режиссер апа шоколадлар бирә иде. Монда да шоколад белән бөтен бер бәйле инде. Монда шоколад бәйрәме гомумән, ямында инде килограмм белән шоколад тапкан. Анда син режиссер апаң кем иде? Ә безгә нигә эшләмим ул? Бар Шоколад монда юк. Ярый, ничә яшисез ямында бу вакытта? Бит кечкенә күренәсез. Кем белгән инде 8 микән, 9 микән. Белмим, мин туганнан бирле Ваняның прическасына игътибар итегез. Ул инде теге 2007 Команда шул шүлмәк йөртелгән. Сезгә бер сүз сөйләйм. Миңа ул вакытта Ваня бик каты эшли. Мин аның бүтән кызлар белән төшкән фотографияларын карый идем. Көнләшә иде. Ваня хәзердә матур бит ул чәчләре дә. Моның кадәр түгел бит инде. Карай инде син моңа. Вакытны гомумән теге кызыктыра торган. Ярый, әйдәгез тарихны бу битен ябып торыйк. Безнең әле алда сюрпризлар күп. Һәм инде тапшыруыбыз алга таба дәвам итә.
Күп кенә зур телепроектларын алып баручысы, Бәллүр каләм бәйгесендәге исем номинациясындагы җиңүче Венера Аитова дип әйтсәң, сине татарҗанлык барлык кеше дә таный. Әлеге дәрәҗәгә ирешүдә Яшәр Тукталышның роле зур булдымы? Сәлам дуслар, беренчедән дуслар белән исәнләшергә кирәктер инде. Шул кадәр күп матур сүзләр әйтәсең, хәтта мин аңа ияләшмәгәндә. Беренчедән, әлбәттә, иң беренче Венера дигәндә, минемчә, кеше күз алдына китерә Яшьләр Тукталышын. Һәм роли зурмы дигәндә, әлбәттә, дуслар, шуны әйтергә кирәк. Менә мәктәп, тормышта зур роль уйныйсың. Менә тормыш мәктәбе кебек, иң күңелле мизгелләр, барлык яшьләр чаралары һәм гомумән алганда кеше буларак формулашуда Яшәр Тукталышның роле бик зур булды. Һәм иң мөһиме ул минем дуслар. Менә шундый бер тренинг шикелле бер шәп барсын килгән, менә күз алдына китер. Шундый сиңа уңайсыз булган шартны куябыз, син әлеге шарттан чыгу юлын табырга тиеш булачаксың. Бу гадәттән тыш шарт. Мөгаен булганда бардыр. Менә күз алдына китер. Менә безне камера төшерәме? Туры эфирдә анда шәһәр көне. Меңләгән миллионлаган кеше безне карый һәм инде һава шартлары үзгәрү рәвешле җил белән камера ала. Әлеге шартлардан ничек чыгасың? Мондый хәлем булганы бар, дуслар. Мондый хәлем булганы бар, дустым. Безнең әле күп еллар элек бар иде шундый бер, мин хәзер шундый пенсионер кеше кебек сөйләмим, күп еллар элек Snow Cup дигән шундый бер чара бар иде. Касы буенда сноубордистлар шундый трюкларын күрсәтәләр. Бер заман безнең инде алтын бер төшүче, менә сезнең кебек кеше операторыбыз бар иде. Бар иде хәзер дә бар, Аллаһ шөкер. Һәм бер заман карый тәгәрәп китте бу. Әйләнә төшеп китте. Карап торам. Суяны ул бит инде сноубордист. Хәзер беренчедән без инде бөтен тапшыруны төшердек, бит инде камерада бөтенләй бер. Икенчедән ул бит безнең алтын шундый операторыбыз. Һәм йөгереп төштем дә мәйтәм, "Вова, син исәнме? Син ничек?" дигән идем. Вова әйтә, "Все нормально? Камера исән, барысы яхшы. Менә шул дәрәҗәдә без барыбыз да үз эшебезне яратабыз һәм Аллага шөкер мин карап торам, хәзер дә бер нәрсә дә үзгәрми, һәм алга да шулай булып калсын. Амин, Аллаһ бирсә, барса шулай булачак, Алла таба үстербез дип уйлыйм. Инде хәзер мин алса сиңа бер шундый шартны куеп калдым. Күз алдына китер, менә син шулай студияда. Син бит инде алдан әзерләнеп куясың да күренеп тора, инде тапшыруга да шулай дулкынланып, яхшы дип әзерләнгәнсең. Бөтенләй бер син теләгәнчә бармый. Килгән кунакта бөтенләй бер дә син теләгәнчә бармый. Килгән кунакта башка бер сөйли, син сорауларга җавап бирми, син каушыйсың, дулкынланасың. Бөтенесе менә бөтен кешенең кәефе дә яхшы түгел. Нәрсә эшлисең монда? Әлеге очракта мин хәзерге кебек безнең яраткан тамашачыларыбыз белән киләсе видео язмага күчәм. Акыллы, киләчәгең өметле күренә. Рәхмәт. Сәлем, сезнең белән татарча уикенд сәхифәсе мин Талия. Һәм мин Луиза. Юк, бу сәхифә минеке генә. Сәхифә ничек торганысын мин белмим, ә менә Яшьләр Тукталышы ул безнең уртак проектыбыз. Һәм Талия шуны онытма, атлар су эчкәндә, тайлар без ялый. Ярый, бүтән вариантлар булмаса һәм син курыкмасаң, мин әзер. Яшьләр Тукталышы мәктәбен үткән буган бер нәрсәдән дә курыкмый. Шакира Талия, мин сиңа бик кәттә бер чара әзерләдем. Әгәр дә син курыкмасаң. Кремль каршысында дөнья чемпионы белән сап-серфинг белән синең әле шөгыльләнгәнең булмагандыр. Син бик бәхетле кыз. Дөнья чемпионы Рәсүл Ишмөхәмедов һәм минем бүгенге коллегам Луиза сап-серфингның оддый серфингтан нәрсә белән аерылуын аңлатты. Монда токтаны кул белән түгел, ишкәк белән алып барасы бар икән. Коры килеш керәбез, коры килеш чыгарбыз дип өметләнәбез. Монда тотынырга кирәкме? Ай, ничек әле миңа моннан да карап торырга бик ошый икән. Әллә мин киреп кенә тормыйм әллә? Юк, әйдә минем белән. Бик батыр күренәсең. Луиза кызып китте, бассам ярыймы дей. Мин әле моннан китә дә алмыйм. Сап-серфингта иң авыры токтага басу булып чыкты. Баланс белән дус түгел икәнсез, әйләнүегез дә бар. Луизаның бу бик җиңел килеп чыкса да, мин куркуымны инструктор ярдәмендә генә җиңә алдым.
Nihayet Taliya da turdi. Uyga qaytar vaqt жеткәч. O'zi sen bunga qadar safarda yurganing bo'ldi? Dürüsün gina aytganda bo'lmadi, ammo nechikdir u menga bek yengilgina berildi. Men umuman butun ishni yengilgina ishlayman. Shulaydir endi. Buni sizga yoshlarga bizdan o'rganirga kerak. Qara, tezgina bosdim, tezgina ketdim. Toliya, sen qarshi kelmasang, mana professional baya surig'ali. Кто лучше плавал? Kim yaxshiroq yuzdi? Kimga birinchi darsga 5 lik qo'yasiz? Bular birga yurganlarda tugunda hasir. Demak, do'stlik jingdi, har ishda da do'stlik jingsin jamoat. Okuyavlık bulla gitken birinchi yılmayuğunda şunda o'q bulgan ekan balakaydan yuratganlar fikrlarga o'ylarga ko'z timasin subhanalloh imonlisin shunarga bola bo'lsang sen asli tosh o'sib yetgach zo'r boylik senin kibik shiberlerine bir koydan bulmay tabir Sen git bizning ko'z qarasi Sen yulduzu har düşde Yanlarında sakta durar Askar ferişte Sen git bizning ko'z qarasi Sen yulduzu har düşde Yanlarında sakta durar Askar ferişte Korkmıysın bir neden de Allah'tan gına korkıp Balkı eli var dünyaga İslam'nın nuru bulur Biren üzlüp siyasini Koynunda kökme balla Sen bit yaktı jür yüzünde İng bәхетле ana Bala bulsan sen asılı taş O'sib жеткәч zor байлык Senin kibik shiberlerine bir koydan bulmay tabir Sen git bizning ko'z qarasi Sen yulduzu har düşde Yanlarında sakta durar Askar ferişte Sen git bizning ko'z qarasi Sen yulduzu har düşde Yanlarında sakta durar Askar ferişte İmanın bir külüp durar Her giygen kiyiminden Bar Müslümanlar yarada Sen işin kümelinden Batşalarda dervişlerde Başıya senin alda Şun Müslüman kızığına Bәхетле була Allah Sen git bizning ko'z qarasi Sen yulduzu har düşde Yanlarında sakta durar Askar ferişte Sen git bizning ko'z qarasi Sen yulduzu har düşde Yanlarında sakta durar Askar ferişte
Шығая отыр. Elhamdülillah şükür. Allah'a şükür. Bizning alдағы video сюжет нәрсе турында әле ул, а? Ақырма. Енді 20 yılda өткен енді біз хаман. Әйтмә дә инде. Без бит һаманда шундый ук яшь. Әйтмә. Күзләрдән утлар чәчрәп тора. Ne diyeyim? Zühre, Remile, Zülfiye, kim? Şulpan. Alda video özmen нәрсе турында булды. Тик кенә отыр әле. Бәй нәрсе дейбез? Бу бит ни? Үзе һаманда яшәр тукталышын алып барам дип уйлый беләсезме? Кит. Карагыз, бүген бит әле яшәр тукталышына 40 яшь бит инде. Ау хаман яшәйме? Әйтмә. Шулай. Бездә бит яшьләр тукталышы кебек бердә туктап тормыйбыз. Гел алга барабыз. Егетләр, кызлар. Бәйрәм бит инде бүген. 40 яшь котлык мәле. Тегендә. Әйдә. 1, 2, 3. Бәйрәм белән. Нәрсе дейсез? Отыр әле. Киттек. Без алып бар. Kim bulmasın? Anda ne? İlyas. Kimsin? Nindi video yazmasın alga taba, ayt indi.